Барыңызға да сәлем. Бүгін сіздің белән мин Гөлчәчәк Корея театрының гримеры. Һәм бүгін миннән шундый 2 лайфхак. Ничек күзләрне зур итеп ясарга макияж эшләгәндә һәм иреннәрне. Киттек. Беренчедән, күзләр зур булсын өчен һәм безнең кирпекләребез куерак күренсен өчен без алабыз карандаш, йомшак. Менә бу слизистыны буйыбыз эченнән. Межресничкаларны барысын да бер итеп кенә буйыбыз. Икенче күз. Һәм хәзер алабыз тени. Безгә кирәк коричневый төстә теньнәр һәм кисточка. Миндә менә шундый палетка. Мин алам менә шундый төс. Һәм ясыйм верхний векны. Әзрәк сиркетәбез. Һәм күрсәтәбез. Менә миндә күзләрем бик ачык түгел. Без аны биегрәк күтәрәбез. Менә бу верхний век дип әйтелә. Һәм без шуны растушевывать итәргә тиеш. Нәшләй әйбәт кенә тушевать итәбез. Шундый натуральный кисточка белән. Миндә бу кәҗә җыныннан. Менә бу тышларны тушевать итәбез әйбәт кенә. Плавный шундый йомшак переход булырга тиеш. Әйбәт кенә тушевать итәбез. Менә аерма уже бар, шулай бит. Бу күз әзрәк тирәнрәк булып күренә. Һәм бу күзгә шулай ук. Монда тушевать итәбез әзрәк. Күз төшеп торырга тиеш түгел, ә менә булай кашка таба менә булай очраштырабыз. Әзрәк шунда юкка чыгарабыз, менә шул алган теньне. Һәм менә иң мөһиме күзләр симметричный булырга тиеш. Әле алабыз средний оттенок безгә кирәк тень. Шундый рыжырак. Кының уртасына менә шулай сылыйбыз. Бик каты ялтырый торган шундый макияж эшләмибез. Шундый табигый, естественный, җиңелчә генә һәрбер кешегә бара торганны. Олылар өчен дә бу макияж бик әйбәт. Тегенде матовый теньнәр белән генә. Без блестяшек. Һәм аннары бүтән чиста кисточка алып, без менә бу тышны, мәсәлән, миндә менә шундый цвет слоновой кости. Менә шулай тушевать итәбез бер-берсенә. Менә шулай. Монда бездә светлый, монда средний тон, монда уже более глубокий темный. Һәм безнең күзебез шуның белән тирәнрәк, матуррак, зуррак була. Так, менә бу күзне шулай ук итәбез. Астыннан шул ук хәрәкәтләрне һәм шул ук төсләрне кабатлыйбыз. Астын бизәргә куркмагыз, чөнки ул безнең күзебезне зурайта һәм тирәнрәк итә. Монда яфрак шикелле шундый соединение булырга тиеш. Өстәге века белән астагыныкы шулай матур гына. Менә шул кушып җибәрәбез. Шундый бер үк булырга тиеш. Һәм менә шуларны эшләгәч, без алабыз тагы да шушы верхний векны ясаган кара төсне һәм
тағы да ныгытабыз. Ушул верхний веканы. Кызлар мөһим бик каты кисточкага басмаска. Чөнки шундый пычрак булырга мөмкин. Жеңелчә генә шулай менә тушевать итеп кисточканың шундый кырылары белән, ворсинкалары белән генә менә шулай теннәрне нанесить итеп куябыз. Күрәсезме, уже тирәнрәк була безнең караш. Хәзер тагы да караракны алабыз. Менә бу төсне. Менә моны белән без ясадык. Әле менә бу төсне алабыз. Һәм шулай ук сөркетәбез. Һәм менә бу җиргә менә шулай сылыйбыз. Менә шулай. Күрәсезме, караш ничек тирәнәя. Һәм иң мөһиме тушевка. Һәрбер төсне куйган җирдә күренергә тиеш түгел, ул бер-берсенә шулай кирип китәргә тиеш. Шулай йомшак кына. Кечкенәрәк кисточка алып, менә шул тышларын тагы да без ныгытып җибәрәбез, каралтабыз. Менә шулай. Һәм тагын тушевать итәбез. Шулай юкка чыгу кирәк. Вот. Менә тышларын да растягивать итәбез. Алабыз менә кисточка безне. Һәм шундый оранжевыйрак төстә әйттем бит. Шуны тагы да әзрәк кушабыз менә моннан. Ул тушевканы да плавныйрак итеп ясый. Менә бу переходны. Менә шулай веканың уртасына куябыз һәм бер-берсенә тушевать итеп җибәрәбез. Хәзер прям кара төсне алып, менә шул тышларын әзрәк менә шул керфекләр арасында буяп җибәрәбез менә шулай. Һәм тагын тушевать итәбез. Менә бу почмакны тирән эшләй. Пычрак пятно булырга тиеш түгел. Шундый сизелмәскә тиеш анда без караны куйган. Һәм менә бу тышны тагы да әзрәк полутон белән тушевать итеп җибәрәбез. Плавный переходыбыз булсын өчен менә шулай итеп җибәрәбез. Хәзер без алабыз подводка. Кара көндә гелевый, көндә обычный. Һәм шушы подводка белән миндә мәсәлән подводка менә шундый әйбердә. Миңа уңай. Һәм специальный кисточка бәләкәй генә шундый. И һәм шуны прям керфекләр өстеннән подводка койрыгы шундый нәзек кенә булырга тиеш. Менә әзрәк җибәрдем. Всё, озынрак ясамыйбыз. Һәм менә шул җирдән менә шулай керфек араларын әйбәт кенә ак әйберләр күренмәскә тиеш. Менә эченнән буядык без карагаймы. Хәзер менә шулай тирән генә керфек аралары белән без подводканы слизистый күренергә тиеш түгел. Ак күзләрнең аралары булырга тиеш түгел. Күз плавный гына шулай. Мин әле яратам, менә монда әзрәк клювик кебек итәргә, тый восточный макияжда шикелле. Кем тели, может ясамаска да. Менә шулай әз генә итеп җибәрәм. Менә выводить итәм. Һәм менә шуннан иң мөһиме
подводка тура гына, матур гына булырга тиеш. Күз выразительныйрак булдаймы? Стрелканы менә шулай әзрәк хәзер кушабыз. Менә шулай сузабыз. Мөһиме, менә бу күзне шулай итеп ясарга. Һәм хәзер безнең туш вакыты. Шундый озын айта һәм подкручивать итеп җибәрә әзрәк. Көннән инде керфек менә шулай әкерт кенә без наносим тушны менә шулай. Ябышса без алабыз энә и ул энә белән менә шулай керфек арасыннан итеп җибәрәбез. Бу күзне шулай ук буйыйбыз без. Әле бездә бит инде әле иреннәрдә зурайту моменты бар иде. Минем иреннәрем үзләре теге табигый астагысы шундый әзрәк зурак, өстәгесе бик бәләкәй. Без менә формасына карата әзрәк менә бу тышын мин үземә кушып җибәрәм. Помада сөртер алдыннан гел карандаш кирәк. Ул устойчиврак, менә бүртеп тора торган иреннәр булсын өчен без башта бальзам сөртергә тиеш. Кемнән инде? Була әзрәк теңде увеличивающий эффект белән. Миндә обычный увлажняющий шуны әзрәк без сызабыз иреннәрне. Һәм менә минем кушасым килә. Бу ягына шулай кушабыз. Һәм менә бу тышларны, почмакларны әзрәк темнән итәбез менә шу карандаш белән. Тутырабыз. Специальный кисточка алып, инде бездә помада бар, приближенный обычный карандаш ул помада төсендә булырга тиеш. Әзрәк караракны мин почмакларына сөртәм һәм уртасына яктырак төс. Светлыракны менә шунда әзрәк тамызабыз. Һәм монда ике шундый нокта куеп. Безнең иреннәребез әзрәк зурак булып күренсен өчен без кырыйларын һәм менә бу ясаган линияларыбыз естественный булсын өчен без әзрәк менә бу тышларын подчеркиваем естественным бежевым карандашом. Һәм менә шул почмакларда шулай сызабыз. Менә булды. Безнең күзләребез хәзер выразительныйрак, иреннәребез тоже объемныйрак. Без әзер, әле мөмкин барып матур күлмәк киеп, чәчләрне җибәреп, берәр кая барырга. Күз өчен шундый естественный макияж булды. Һәм иреннәрне без шулай буядык.